биергә тели, биесен, кем кул чабырга тели, кул чапсын. Ләкин мин бу җырны инде үзем генә җырламыйм. Кем белән җырлыйм? Беләсез икән. Яныңа алам. Радик Юльякшин. Гүзәлия, алкышлар булсын! Меня опять на поклоне нет. Гүзәлия! Бу алкышлар барысы да сезгә. Менә бит, кемгәдер букет, ә кемгәдер сәфәк. Кемгәдер тәпәч, кемгәдер тәпәч. Һәм инде, хөрмәтле тамашачылар, ошадымы концерт? Һәм инде форсаттан файдаланып, тагын бер тапкыр безнең артистларыбызны игълан итеп китәсебез килә. Менә шушы барлык Гүзәлия тарафыннан язылган шушы матур көйләргә башлап бөтенесе, менә бөтен җырлар Гүзәлиянеке. Кул чабып алыйк әле. Һәм шушы җырның авторына тагын бер җырның сүзләренең авторына тагын бер мәртәбә рәхмәт әйтәсем килә. Вазыйх Фатыйхов! тагын да бөтен артистларны игълан итеп китәсебез килә, Рәдиф башла. Ул да булса, хөрмәтле дуслар, Эмиль әфәнде! Кул чабалар! Ринат Яруллин! Казан егетләре! Раниль Нуриев! Нуриев! Илдус Шәйдуллин! Ильнур Рамазанов! Роберт Муртазин! Марат Яруллин! Яруллин! Булат Нигматуллин! Равик Юлиев! Һәм дә инде сезнең каршыгызда барлык популяр булган җырларның авторы, автор башкаручы, җырчы, Алтын Барс премиясе лауреаты, безнең сезнең яраткан җырчыбыз Гүзәл! Хөрмәтле дуслар, рәхмәт сезгә чын күңелдән. Без инде бик күптәннән менә шундый җылы, шундый рәхәт тамашачыларны күргәнебез юк иде. Вә менә бөтен җирдә сөйләргә була. Иң яхшы тамашачы филармониядә. Алкышлар.